түзмәгән күз яшьләре белән тулган, нишләтим соң? Күңелемдә яшеренгән хисләремне сизмиләр, йөрәгемне кая куярга да белми йөргән мизгелләр. Үтте сине яратмаска ирендем, сүнде инде йөрәгемдә булган хисләрем, сулды инде мәхәббәтнең алсу гөлләре, бетте инде бәхетте без тулы көннәре. Караңгылык чолгап алган йолдыз айсыз төннәрем, газапларга бик күп салсалар да сине көткән көннәрем. Үтте сине яратмаска ирендем, сүнде инде йөрәгемдә булган хисләрем, сулды инде мәхәббәтнең алсу гөлләре, бетте инде бәхетте без тулы Караңгылар өчен түгел, җанда булган назларым, кабатланып бүтән килмәсә дә син очраган язларым. Үтте инде сине яратмаска ирендем, сүнде инде йөрәгемдә булган хисләрем, сулды инде мәхәббәтнең алсу гөлләре, бетте инде бәхетте без тулы көннәре. Үтте инде сине яратмаска ирендем, сүнде инде йөрәгемдә булган хисләр.